2024 елның ноябрендә узган Россия халыклары телләрен үстерү һәм дә аларга ярдәм итү советының беренче утырышында бөтен ил күләмендә туган телләрдән бердәм дәресе кертергә кирәклеге турында сүз чыкты. Дәшми калалганның һәм дә кадалганның хакы сары алтын дип юкка гына әйтмиләр. Бу тәкъдимне ни хикмәт данлы педагоглар да, мәгариф алдынгылары да ясамады, Башкортстанның халык язучысы Камил Җиһаншин куәтләде һәм дә татар-башкорт милли мәгарифе тарихына үз изен салып калдырды. Әмма бу юл халыкларга бик тә таныш юл, чабата итек тузган юл, телне кисеп узган юл. Тарих дулкын кебек, бер бәрәдә бер чигенә, бер бәрәдә бер чигенә. Без бүген күргәннәр халык язмышында инде бата калка кичкән хәлләр. 1931 елда Яшь Совет дәүләтенең ВКПб үзәк комитеты башлангыч һәм дә урта мәктәп өчен махсус карар чыгара. Бу әмер нигезендә СССРның бар төбәкләрендә дә һәр предмет буенча бердәм мәҗбүри дәреслекләр буенча гына укыту рөхсәт ителә башлый һәм 20 еллар башында киң таралган милли телләрдәге эш китаплары, сибелмә дәреслекләр, уку әсбаплары кулланылыштан алына. Мәҗбүри рәвештә кертелгән, мәктәпләрнең ихтыярын, эшләү мөмкинлеген чикләгән бу дәүләт кыскычларыннан уку йортлары нибары 20 ел үткәч кенә узган гасырның 50 елларында әкренләп арына башлый. Бала бит инкубатор чибеше түгел. Һәрбер бала аерым бер дөнья, аның сәләтен ачыклау, индивидуаль якын килеп укыту, югары иҗади үсешле шәхес тәрбияләү кебек принциплар илебез мәгарифенең түренә үк менеп урнаша һәм соңгы сулышына кадәр яши. Есть еще одно предложение. Предусмотреть создание единой государственной линейки учебников по национальным государственным языкам Республики Российской Федерации и языкам народов России. Россиядә яшәүче халыкларның туган телләрен ничек саклап калырга? Бу форсаттан җыелган Советның беренче утырышында ук Башкортстанның халык язучысы Камил Җиһаншин үз тәкъдимен кертә. Янәсе туган телләрдән бердәм дәреслек язылса, һәр халык үз телен саклап калачак. Иштең икән ишәк чумарын, әрун алфавитына барып тоташкан язмачылыгы булган, 1000 еллык әдәбияты булган, 3 алфавит алыштырып та үз мирасын саклап кала алган, буыннар бәйләнешен үзмәгән, дәвамчылыкны булдырган татар хәзер ни хәл итмәк? Үзе дә татар кавеменнән чыккан булырга тиеш мөхтәрәм язучы Камил ага Җиһаншинга Мәскәүләргә барып киңәш биргәнче, бу сорауга җавап табасы иде. Сез безнең милләтебезнең киләчәге һәм менә мин сезгә ышанам. Сезнең татар җанлы булып үсүегез, билгеле әзме күпме гаилә тәрбиясе, мәктәп, укытучылар, әби бабай, әти-әни, балалар бакчасы. Һәр кеше дә укытучы булып яра алмый. Моның өчен җан җылысы да, ачык күңел дә, балаларны үз итү, үз фәнеңне ярату да кирәк. Рәмзия ханым Ярчаллының 77нче гимназиясендә дистәләгән еллар татар телен укыта. Аның өчен иң зур бүләк үз укучыларының туган телләрендә иркен аралашуы. Әмма бу вазгыять шәһәр җирлегендә зур хезмәт һәм дә тырышлык таләп итә. Бүген заманча тәҗрибәле укытучыларның өстәлендә берничә дәреслек, һәр классның татар телен белү дәрәҗәсенә карап, Рәмзия Җиһаншина татар китабында сайлап алып керә. Үзебезнең татар төркемнәре өчен дәреслекләр күбрәк эшли, татар теле әдәбият бирәсем килә минем аларга. Һәм инде менә яңа чыккан дәреслекләр сәлам дәреслеге 1-2 классларга Бурыс төркемнәре өчен һәм татар төркемнәре өчен туган тел китаплары дәреслекләре чыкты. Моның әдәбияты да бар, әдәби укуы да бар. Бер дәреслектә мәсәлән әдәбияты көчле булса, икенче дәреслектә мәсәлән коммуникациягә бәйле нидер күнегүләре көчле булса, димәк һәрберсеннән нәрсәдер алырга була. Һәм бу безнең иң дәреслекләребез һәм аларның күп булуы, бу бит инде безнең мәгарифе, безнең байлыгы дигән сүз. Билгеле, шулай булырга тиеш тә, чөнки безгә белем дәрәҗәсе дә, тел белү дәрәҗәсе дә төрле булган балалар килә. Аларны бер дәреслек белән генә билгеле укытып булмаячак та ул.
90-нчы еллардан башлап инде менә дистәләгән еллар мәктәпләрдә татар теленә һәм аның әдәби сүзенә өйрәтү 3 юнәлештә алып барыла. Телне белү, белмәү дәрәҗәсенә карап, элек-электән балаларны төркемнәргә бүлеп укыту гадәте мәктәпләргә кертелгән иде. Дәүләт теле буларак татар теленә бу телдә беренче адымнарын ясаган балаларны өйрәтә килдек. Бу дәресләрдә балаларны сөйләшергә, аңлашырга, татарча укырга, язарга, хәтта татар булмаган балаларны өйрәттек. Рус мәктәпләрендә укучы татар төркемнәренә телнең нечкәлекләрен бик үк белеп бетермәгән татар баласы керде. Сабагына төшсә, тамырына күчәр дия аны да телгә китердек. Тел белү дәрәҗәсен үстердек, әдәбиятын да укыттык, халыкның тарихына да күз салдык, сәнгатенә дә өйрәттек. Татар мәктәпләрендә исә, гимназияләрдә укыган, туган тел мөхитендә үскән, гасырлар дәвамында тупланган мәдәни һәм тарихи кыйммәтләрне сеңдерергә әзер булган, ана телен камил белгән татар балалары айрым төркемнәргә тупланды. Алар халкыбызның горурлыгы, өмет, ышанычы, халыкның каймагы, булачак язучылар, шагыйрьләр, журналистлар, тел белеме белгечләре. Аларны нәкъ шундый уңдырышлы җирлектә үстереп килдек. Сез, мәсәлән, дәрескә кергәндә нәрсәгә нигезләнеп дәреслекне сайлыйсыз? Безнең мәктәптә, ничек дип әйтим, сыйныфларга һәм укучыларга индивидуаль якын килү, шәхси якын килү бар. Мәсәлән, безнең бар бик көчле өйрәнә торган сыйныфларыбыз. Алар инде безнең тирәнтен, әдәбиятны, туган телебезне, тарихыбызны өйрәнәләр. Һәм аларга әлбәттә бер дәреслек кенә җитми. Өстәмә мәгълүмат табу өчен алар үзләре дә хәтта 1, 2, 3 линейкадан дәреслекләрне алып файдаланалар дәрес өчен. Аннан соң бар, мәсәлән, туган телен күпмедер дәрәҗәдә оныткан гаиләләр, оныткан балалар. Аларга бит инде иң беренче чиратта безнең туган тел әдәбиятын, тирәнтен бирү мөһим түгел әле. Безнең иң беренче максатыбыз аларга туган телебезне һәм аның нечкәлекләрен өйрәтү, сөйләм дәрәҗәсен камилләштереп, аны ныклап, туган телнең бөтен нечкәлекләрен аңларга өйрәтү. Шуннан соң гына әдәбиятның бөтен кем әйтмешли тыкырыкларын, кишәрлекләрен барлап чыгу. Менә шуңа күрә безнең линияларда төрле. Бүген республикада укыган 63% бала татар телен туган тел буларак сайлап, гаризалап укый. Шуның 57% татар телен туган тел буларак өйрәнә. Бу рус һәм татар мәктәпләрендә, һәм 43% дәүләт теле буларак өйрәнә. Шәһәр авылына карап, мәктәпләренә карап, хәтта классларга карап да укучыларның туган ана теле буенча белем дәрәҗәсе дә, сөйләм теленең камиллеге дә, сүз байлыгы да, хәтта туган теленә булган мөнәсәбәте дә үзгә. Бу ярылып яткан хакыйкать, татарның бүгенгесе, һәм бу үзгәлектә без меңгә таркалмыйча бергә тулабыз. Һәр мәктәпнең дәреслекне сайлау хокукы бар. Бүгенге көндә 86 дәреслек, ул укыту методик комплекты, дәреслек кенә түгел, үз эшен электрон дәреслекне дә ала, укытучы өчен куллану методик әсбапны да ала, ул федераль дәреслекләр исемлегенә кертелгән. Инде яңа уку елы алдыннан без яңадан 26 дәреслекне, 26 комплектны җибәрдек Россия Мәгариф министрлыгына, шулай ук шушы исемлеккә кертү өчен. Ул бүгенге көндә әлеге мәсьәлә карала. Һәм Бу безнең өчен бик мөһим. Һәм укыту процессында укытучы үзе теләгән дәреслектән файдалана аламы? Әлбәттә, бу дәреслекләрне сайлау ул мәктәпнең укытучының хукукы, ләкин төп шарт әлеге дәреслекләрне федераль дәреслекләр исемлегендә булуы. Менә бу 86 дәреслек арасында, менә бу дәреслек иң яхшысы, бу дәреслек уртача дәрәҗәдә дип әйтеп буламы, әллә аларның һәрберсенең үзенә күрә бер үзенчәлеге бармы? Һәр дәреслек уникаль. Һәм тегесе әйбәт, монсы начарак дип әйтә алмыйбыз. Чөнки аның һәрберсенең дә үзенә генә хас булган сыйфатлары, үзенеке генә булган үзенчәлеге бар. Һәм менә шушы үзенчәлекләрдән чыгып, укытучы мәктәп дәреслекне сайлый. Әйтегез әле, Элина, сез ничек укыйсыз?
Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты татар белгечләрен, филологлар, журналистлар, укытучыларны әзерләүче югары уку йортыгына түгел. Ул татар гыйлеменең дөньядагы иң ире фәнни үзәге дә. Биредә татар фәненә кагылышлы үзгәрешләр, аның бүгенге халәте, торышы, үсеш үзенчәлекләре, тайпылышлары, чигенешләре, тәэсир итү көчләре дә һәр күзәнәгенә кадәр өйрәнелә. Мин теләр һәм музыка белән кызыксынам. Институтка килгән студентларның да татар телен белү дәрәҗәсе төрле. Билингваль һәм полилингваль мәктәпләр өчен әзерләнә торган белгечләр үз фәннәрен балага 3 телдә аңлатырлык дәрәҗәдә рус, татар, инглиз телен белергә тиешләр. Һәрбер бала бит үз туган теленә, шулай бит. Һәр баланың үз туган теле бар, әйме? Һәм ул иң беренче чиратта, әгәр дә ул рус баласы икән, әрмән кызы икән, ул әйме? Яки төрек кызы икән, әлбәттә аның күңелендә иң беренче урынга үз туган теле калачак. Туган теле кала, ана теле кала. Ләкин шулай да, мәсәлән, татар телен ул өйрәнә икән, димәк, шушы телгә карата анда бит уңай мөнәсәбәт, әйме? Шундый хөрмәт хиссе уяна икән, бу бит шулай ук нәтиҗә. Шулай бит. Димәк, без телләр арасында үзебезнең телебезне, әйме, башкаларга җиткерә алабыз, укыта алабыз. Димәк, китаплар эшләнгән, методикасы бар, әзер укытучылар бар икән. Димәк, бу да зур казаныш дип уйлыйм. Чөнки Россиядәге барлык милләтләрнең телләрен укытуда шундый казанышлар юк. Менә минем бик күп төбәкләрдә булганым бар. Туган тел укытучыларының бөтен Россия конкурсында катнашканым бар. Дәрәҗәләр бит төрле. Безнең укытучыларыбыз әгәр дә шулай әзерлекле икән методик яктан, димәк, бу безнең уңышыбыз. Татар телен өйрәнү һәм татар теленә өйрәтү, менә үзе фән буларак, ул хәзерге заманда нинди үсешкә ия? Хәзерге вакытта татар теленә өйрәтү юнәлешендә без бик күп эшләр алып бардык. Бу инде 90-нчы еллардан башланган процесс. Сез аны бик яхшы беләсез. Аның үсеш элементлары һәм бераз гына тукталып торган моментлары бар иде. Хәзерге вакытта мин төрле карашларны ишетүгә карамастан бу юнәлештә эш бик актив бара һәм яхшы бара дип әйтергә телим. Чөнки әйе, без теге һәрвакыт мактанырга күнеккәнбез инде, һәрвакытта безгә зур бәйрәмнәр рәвешендә материаллар булуы күңелгә якынрак. Әмма процессның дәвам итүе, баруы һәм бу юнәлештә эшләүче кешеләр булуы, теләк белүче һәм өйрәнүче кешеләр булуы, бу үзе бит инде процессның баруын һәм тыныч кына эшләү мөмкинлеге булуын бирә. Бүген дөньяда телләрне өйрәнү буенча махсус бер система кабул ителгән. Кешенең бу телне белү, белмәү дәрәҗәсенә карап, аны бу телгә өйрәтү эше адым арты адым күтәрелеп баскычлап алып барыла. Мәсәлән, бар дөнья бу системага нигезләнеп инглиз телен өйрәнә, татар телен дә шулай ук өйрәнә ала. Һәрбер баскычның үз белем дәрәҗәсе, A1-дән алып S2-гә чаклы. Һәрбер баскычның аерым китабы һәм аерым эш тәртибе, аерым методикасы, яңа дәреслекләр, рәис каршындагы туган телләрне үстерү комиссиясе ярдәме белән инде дөнья күрде. A1 дәрәҗәсе. A1 дәрәҗәсе татар телен әле яңа өйрәнә башлаучылар өчен генә, чөнки анда башта сүзләр җыелмасы, гыйбарәләр җыелмасы, тотрыклы гыйбарәләр, исәнмесез, хәерле көн, үтегез, рәхим итегез кебек формадан башланган һәм соңрак текстлар белән эшли алырлык, үзе турында, туганнары, якыннары турында, үзенең эш, һөнәре турында әйтә алырлык, әйтелгән текстны аңлый алырлык дәрәҗәгә җитә торган студентлар әзерлән торган дәреслекләр була инде. Студентлар менә мондый дәрәҗәгә ия булган студентлар, алар күбесенчә татар телен дәүләт теле буларак укыган студентлар һәм бөтенләй укымаган студентлар булып чыга. Татар телен мәктәптә дәүләт теле буларак укыган студентлар инде алар A1 түгел, A2 яисә B1 дәрәҗәсенә җитүче студентларыбыз да бар. Чөнки телгә аларның сәләтләре бар икән, алар шактый дәрәҗәдә, чөнки мәктәпләрдә бит дәресләр алып барыла һәм алар яхшы укып киләләр. Бу башка төбәкләрдән. Бу нигездә башка төбәкләрдән килүче студентлар һәм гомумән дәүләт теле, татар теле дәүләт теле буларак бөтенләй укымаган студентларыбыз бар. Алар безнең мәктәпне, Татарстанда мәктәпне тәмамлыйлар, ләкин 10-нчы яисә 11-нче сыйныфка гына Татарстанга күчеп килгәннәр. Аңа кадәр алар укымаганнар. Аттестат буенча карасак, алар Татарстан мәктәбен тәмамлаган, Татарстанда урнашкан мәктәпне тәмамлаган, фәнне белмиләр. Менә шундыйлар. Димәк, без иң беренче чиратта телнең белү дәрәҗәсенә карап, менә бу дәреслекләр чыгардык инде, әйме?
Дәреслекләрнең бу юнәлештә кирәк булуы беренчедән ул безнең максатыбыз. Чөнки безгә һәм мәктәпкә дә шулай ук, мәктәптә укыганда да төрле дәрәҗәдә телне белгән укучылар, студентлар килә. Аларны бер аудиторияга кертеп утырып, бөтенесенә бер төрле эш биреп, дәресне алып бару беренчедән укытучыга кыен. Хәтта укытучы бик нык тырышкан очракта да балалар бу эшне кемдер яратып башкара, кемдер бөтенләй эшлисе килмәячәк, чөнки аның көченнән килми ул, кызык түгел. Икенчедән, вакытны сарыф итәргә мөмкин. Берсен укытучы бер баланы тыңлаган вакытта, икенчесе тик утыра бит инде аның. Эш башкарырга кушсаң да, бала әле ул. Аңа барыбер контроль кирәк. Бу мәктәп процессында. Шуңа күрә монда да дифференциаль бүленеш булуы мәҗбүри дип саныйм. Бар дөнья төрлелеккә таба юл тотканда безнең юлларны кем кисте? Белем гранитын, дәреслек почмакларын кимрә-кимрә кулыбыз белән язылганны тел-теш белән кысып булса да тотып калырга тырышабыз. Ниндидер бер программага нигезләнгән, берничә төркемне берләштергән, берничә китаптан торган ниндидер бер универсаль дәреслек төзеп, татар баласына бүген тоттырырга мөмкинме? Һәрбер методиканың үз дәреслекләре. Әлбәттә, методикадан да инде шушы соңгы елларда, соңгы 1-5 елда бит инде безнең универсаль дәреслек дигән сүз Татарстан өлкәсендә калкып чыккан иде. Әлбәттә, универсаль дәреслектәр алар эшләнелде һәм бүгенге көндә 2 юнәлештә ул дәүләт теле буларак укучылар өчен татар теле буенча дәреслектәр эшләнелде һәм әлбәттә татар мәктәпләре һәм татар төркемнәре өчен уртак бер дәреслек эшләнелде. Татар теле һәм әдәбияты буенча ата-аналарның уфтануларын, элеккеге дәреслекләрнең катлаулыгын истә тотып, күпмедер дәрәҗәдә җиңеләйтелгән, гадиләштерелгән, балаларның игътибарын җәлеп итү өчен, татар теленә булган мөнәсәбәтләрен үзгәртү өчен матур рәсемнәр, кызыклы биремнәр белән баетылган бердәм дәреслек язылуын. 2 куянны бер кизәнүдән атып салгандай, бу китаплардан рус мәктәпләрендә укучы татар төркемнәре һәм татар гимназияләрендә укучы балалар да укый ала дип исәпли белгечләр. Балаларның белем дәрәҗәсенә карап укытучылар теге яки бу биттәге биремнәрне генә сайлап алырга мөмкин. Ләкин заман менә 55-6 ел дәвамында гына да тагын үзгәрешләр, ягъни әлеге дәресләрнең бер кадәр кулай булмавы һәм аларны шуннан да аерырга кирәк икәнлеген инде кабаттан исбатлап чыга башладылар. Кайда бу исбатлана? Бу мәктәптә исбатлана. Ул мәктәптә, беренчедән 2 программаны берләштерү, ул татар әдәбиятыннан да, татар теленнән дә ул шактый калын саллы дәресләр ясауга кайтып кала. Ул финанс белән дә бәйле. Ул китапның бәясе арту белән дә бәйле. Авырлыгы белән дә. Хәзерге көндә менә 1-нче сыйныфтан гына түгел, хәтта 11-нче сыйныфка кадәрге дәресләр дә 2 кисәктән тора. Аларны бер кисәккә сыйдырып бетерү бик авыр булды. Һәм 2 программадан да үреп алып бару шулай катлаулы. Һәм инде менә без бит инде Мәскәү җитәкчеләре белән дә хәбәрдә министрлык белән дә хәбәрлектә торабыз. Аларның да фикерләре шушы 2 төрле юнәлешне аерым бирү, ягъни элеккеге системага әйләнеп кайту турында сүз алып барылды. Әмма бу универсаль дәреслек нибары 2 юнәлешне берләштергән китап. Татар телен туган тел буларак өйрәнгән балалар өчен генә эшләнде. Татар телен дәүләт теле, икенче тел буларак өйрәнүчеләргә барыбер аерым дәреслек кирәк булачак. Камил ага Җиһаншинга кайтыйк. Бердәм дәреслек дип, кайсы дәреслекне сайлыйк, кайсы юнәлешне алыйк, үз туган телебезне дәүләт теле буларак укытыйкмы, әллә инде туган тел буларак укытыйкмы? Табылмаган мал шулай шул, кемгәдер тау чаклы күренә. Татар телен дәүләт теле буларак укыту методикасы белән, татар телен туган тел буларак укыту методикасы белән берләштереп буламы, юкмы? Юк, алар инде бөтенләй башка. Чөнки дәүләт теле буларак өйрәткәндә монда грамматика ул кадәр басым ясалмый, анда аралашуга кайтып кала. Әгәр дә инде без татар мәктәпләрен, татар баласын дәүләт теле буларак укытуга кайтарып калдырсак, барысында әлбәттә барысында калдырсак, безнең грамматика аксаячак. Ни дисәк тә безнең интеллигент, безнең
язучы шагыйрьләребез ул грамматиканы белергә тиеш. Ул сүзнең дөрес язылышына игътибар итәргә тиеш. Ул кушма җөмләне оештыра белергә тиеш. Ул бәйләүче чараларны, дөрес тыныш билгеләрен куярга тиеш. Сүзнең синонимнарын үзләштерергә тиеш. Менә бу яктан караганда, әлбәттә без инде бу кем, бу нәрсә, әйе, бу сорауларга гына без кайтып калсак, әлбәттә безнең татар теле инде бетүгә таба барачак. Менә тәрбияви яктан килгәндә сез әйтәсезме, дәүләт теле буларак укытканда балаларда инде башка телгә булган мәхәббәт хисе уятабыз, горурлык хисен уятабыз. Мәсәлән, менә халкыбыз өчен бу гына җитәрлекме, юкмы? Татар балаларының тагын да белемнәрен тирәнәйтү өчен, аларда менә шушы безнең мирасыбызга, рухи кыйммәтләребезгә уңай мөнәсәбәт булдыру өчен укытучылар бит күпме сыйныфтан тыш чаралар үткәрәләр. Безнең татар балалары күпме конференцияларда чыгыш ясыйлар, төрле конкурсларда, республика күләм конкурсларда катнашалар. Әгәр дә алар шушы фәнне яратып өйрәнмиләр икән, аларны бит мәҗбүр итү бик авыр. Шуңа күрә укытучыдан бик күп әйбер тора бүгенге көндә. Кызыксыну уятып, менә шундый төрле эшләргә тартып балаларны, чыннан да алар шушы дөньяга кирип китәләр икән, алар инде безнең халкыбызның чыннан да шундый милләт пәрвәрләре булып үсәләр. Һәм алар безнең киләчәктә безнең телебезнең суагында торучылар булачак дип ышанам, иманым камил. Татар телен дәүләт теле буларак укытабыз икән, бу очракта без мәсәлән мәктәпләрдә бит инде татар сыйныфларын рус сыйныфлары белән бергә кушып, бер сыйныф кына җыйган очракта, андый очракларны шактый белән бер сыйныф кына җыялар, татар баласы да шул сыйныфта утыра һәм татар телен өйрәнүче рус яисә башка милләт укучысы укыла. Әлбәттә, укытучының бөтен потенциалы бу очракта һәм мөмкинлеге ачылмый, потенциалы күренми, һәм кайбер очракта бәлки төшенкелеккә бирү мөмкинлеге дә булырга мөмкин. Ни өчен мин укыдым, мин шуның кадәр беләм, аның кирәге юк дигән фикер дә туырга мөмкин, чөнки шулай бит инде ул эшеңнең нәтиҗәсен күрмисең икән, авыррак. Бу очракта эш нәтиҗәсе күрүе бераз гына кыенлашыр, чөнки татар телен дәүләт теле буларак кына укыту безнең мөхит өчен, менә татар халкы, татарлар өчен бу ничек дип әйтим, бераз гына безнең дәрәҗәне киметү булачак. Әгәр дә бер дәреслеккә калсак, конкрет рәвештә менә шул дәреслекне алам да бөтен сыйныфларга да шул дәреслек белән керәчәкмен дип әйтеп буламы бүген, юкмы? Билгеле әйтеп булмый, ул вакытта Гаяз Сакыйның инкыйразы килеп җиткән була да инде. Ничә дистә еллар без гадидән катлаулыга таба илтүче юлларны эзләдек. Гомумиләштерүдән качарга омтылдык. Укыту алымнары арасыннан иң беренче чиратта индивидуаль якын килүне, мәктәпләрнең эзләнү эшчәнлекләрен хупладык, кадерләп үстергән шаткыларны үрләтеп җибәрдек. Чөнки һәр бала аерым бер шәхес, һәр бала аерым бер кабатланмас дөнья икәненә инанып яшәдек. Айрым укыту программалары, дәреслекләре, аеры авторлык методикалар белән укыткан лицейлар, гимназияләр, милли мәктәпләребез бу уңдырышлы җирлектә үсте, җитлекте үз җимешләрен бирә килде. Яңа заманның үз җыруы. Бер программадан укытырга, бер дәреслек тоттырырга, бер калыпка салырга, бер кашыктан ашатырга, бер капчыкка төяргә, бер башка сыйдырырга, тарайган бикле чатырга кертергә теләгәннәрнең бу такмакларын инде ишеткәннәребез бар кебек. Бердәм дәреслекләрне булдыруга сезнең мөнәсәбәтегез нинди? Моның турында әйтүе әле җиңел түгел. Мин уйлыйм, монда куркыныч әйберләр булырга тиеш түгел дип, без моның буенча сөйләшәбез, эш алып барабыз. Мәгариф министрлыгын каршындагы, Россия мәгариф министрлыгы каршындагы Туган телләр институтының вәкилләре белән эш алып барабыз. Әле аларда моның буенча бик белеп бетермиләр, өйрәнәләр һәм әлбәттә дәреслектәр буенча безнең куркырлык әйберебез юк. Камил Җиһаншинның киңәшен күздә тотып, 2025 елның 1 ноябренә кадәр Россиянең мәгариф министрлыгы туган телләрдән бердәм дәреслекне булдыру мәсьәләсен хәл итеп бетерергә тиеш. Мондый әмер инде өстән бирелде. Азагы хәерле булсын.
Халыкның теле аның рухи тормышының иң яхшы, бер кайчан да шинми, мәңге яшәреп торган иң матур чәчәге. Туган телләрдә халыкның ватаны янлы рәвештә гәүдәләнә, туган телләрдә халыкның бөтен рухи тормышының тарихы чагыла. Бүгенге Россия мәктәпләренә ташкын булып урынган үзгәрешләрдә каршылыклы чырлар кайтавазын түгел. Бөек рус педагогы Константин Ушинскийның нәкъ менә бу сүзләрен ишетәсе килә.